Райс бүгінгі эстрада турында сүз бар екен. Гадәттә әйтеләр бездә җырчылар бик күп, 500-600 дип әйтәләр. Сез ничек уйлыйсыз менә татар халкы өчен бу сан? Ул реаль саннармы беренчедән, икенчедән ул күпме, азмы? Җырчылар, җырлаучылар дип күллек кемнәрдер әйтә инде. Шуңа күрә бүгенге көндә бит инде ул кемнең җырлыйсы килә барса җырлый, кемнең теләге бар техникага менә. Телевиденияларның ишекләре ачык, радиоларның ишекләре ачык. Материал яктан да әгәр дә мөмкинчелеген бар икән, менә сездә әгәр дә уйлыйсыз икән үзегезне бик җырчы дип. Уйламасагыз да, әгәр дә теләгегез бар икән, барасыз да, уйлыйсыз да, җырыгызны яздырасыз, җырын сатып аласыз. Һәм бүгенге көндә бит инде шоу бизнес төшенчәсенә әйләнгәннән бирле, шуңа күрә 600 мы, 1000 мы, 1500 әле без белмәгәннәр дә, чөнки siz aytgan sifrlarni eshitganim bor, shunga ko'ra aptiraganday bu ruhiy oziq, rizq yirtuvchi bit endi biz keltiruvchi. Shunga ko'ra ko'proq bo'lgan sayin balki ul yaxshiroqdir. Baribir aytasiz bitning xalq saylab ola o'zining yaratganini baribir deb. Mana 500 bo'lsa da, 1000 bo'lsa da kimgadir konsertına yeri, kimgadir yermi. Bulayga kelganda men vaqti shunday bora. Menani tege smutный время deb rush aytadilar bit әле. Bizning estradada azraq qana shunday менә shunday vaqti biroz gana булган чыграк вакыты һәм шушы булган чакта бүтәнебез дә кайныйбыз. Халык үзе сайлап ала. Кемне тыңларга, кемне тыңламаска, ул бер яктан дөрестер. Теге вакытлар белән чагыштырсам, ул вакытта дәүләтнең бик көчле инде йогынтысы булган. Анда шулай ук кеше факторы булган, кемдер худсовет җитәкчесенең сүзе аркылы үтә алган, кемдер үтә алмаган. Шуңа күрә мин монда әйтмәсем, теге бүгенге көндә бик яхшы теге вакытта әйбәт булган, хәзерге начар, теге вакытта начар булган дип. Шуңа күрә ул татар эстрадасы ул бүгенге бер безнең татар сәнгатенең, җәмгыятенең бер халәте дип әйтергә мин. Мен теге сәнгать дип әйтмәсем, ул әйтәм бит теге сәхнә дигән төшенчәнең әзрәк җавабы бетте дип әйтергә. Элек менә ничек сөйләр, анда Илхам абыйлар, Альфия апалар анда авылларга, концертларда анда теге тракторлар белән атларга утырып анда йөргәннәр, халык анда соңга калган вакытта 2-3 сәгать буе шыгрым тулы клубларда көтеп торганнар, аларның концертларын анда шул якынрак алсак Фирзар Муртазин бер баян белән генә җырлап, анда көнгә 3 тап концерт куйган, халык тында алмыйча шуны тыңлап торган дип. Әлбәттә вакыт үзгәрә. Вакыт үзгәрә, безнең хәзер инде чыганаклар да бик күп, медиа чыганаклар, шул интернет чыганаклар, ресурслар күп. Халык хәзер теге кемәтмешли ул теге вакыттагы җырлар белән генә утырады булмый. Күп тыңлыйлар, күп белә. Шуңа күрә җырчылар да, җырлаучылар да, башкаручылар да артканнан арта бара. Мин шуннан гына күрә. Менә ниндидер булган чыграк вакыт эстраданы бит бу нәрсә белән бәйле, нәрсә дип әйтергә телисез? Менә мин башладым бит сүземне нидәм дип. Элек бит инде ул сәхнә ничектер. Менә мин кичкенә вакыттан бит музыкаль тәрбиядә үстем, мин кичкенәдән хыялландым артист булырга. Аны әтидә нидә һаман сөйлиләр инде. Менә шул кичкенә генә шул Муса Маликовның концертын карый торган якта Татарстаннан менә шулай итеп теге синтезаторда уйнаган булып нәрсәдер хыялланып, менә шул хыялы сәхнә безнең өчен ниндидер зур шундый ул анда ничектер ләгеп булмастыр кебек иде. Ул ничектер аның илаһи ниндидер бер көче бар иде, ничектер ул Олимп таулары кебек биек булып тоела торган иде. Һәм шул үзебезнең мәсәлән метро артистлары белән бергә бер концертта катнашырга хыял, ул аны башка да җиткереп булмый. Бүген көндә кызганычка каршы менә шуңа күрә сәхнә дигән төшенчәнең сәнгать эстраданы дип әйтәм инде, сәнгатенең әзрәк кенә үзгәрде. Шуңа күрә кемне менә килә шул менә, кем шахс килә җырлый, бүтән кешегә менә дом культураны да бирәләр, сәхнәне дә бирәләр, телевидение бирәләр. Шуның аркасында әзгенә буталыш теге барга килде. Кемдер табын артында җырлап йөри торган анда ниндидер теге кешеләр сәхнәгә менде, сәхнәдәгеләр мискеннәрем шушы конкуренцияны нитеп бетерә алмыйча, киресенчә табыннар алып барып, табын арты җырчыларны әйләп алар. Менә бу талчыкны мин шунда күрәм бүген көндә. Менә безнең бит инде эстраданы еш кына вакытлы матбугатта тәнкыйтьли менә зәвыксызлык китте, анда сәхнәгә чишенеп чыгалар, теләсә инде
Теләсәнсә сөйлиләр, теләсәнсә җырлыйлар. Текстлар теләсәнсә. Менә бу проблемалар ул бары тик менә шушы контроль булмауда һәм әз генә булса да менә шушы теге бу концертны оештырган һәм бу җырчыларны чыгарган кешеләрме әз генә булса теге коммерция ягы белән бергә әле әз генә теге мораль якларны теге тәрбияләү, культура агарту дигән нәрсә төшенчәне бергә алып барсалар, мондый проблемалар бүгенге көндә булмас. Бездә кызганычка каршы шоу-бизнесның бизнесы гына бар. Шоу белән ниндер мораль, этика дип үзебезнең халкыбызның теге барбер бит инде каяндыр гына урлап, теге мәсәлән урыслар чишенеп чыгалар да бездә шулай чыгарга тиештер дип, или анда западлар, европалар шулай дип бездә шулай эшләтә. Безнең үзебезнең халык үзебезнеңчә, үзебезнең мәнфәгатьләр, үзебезнең менталитет, аны беренче әйтә булмый. Каяндыр урлап эстраданы ничектер нитеп ясап булмый. Әгәр дә әйтәм бит инде только табыш алуны гына беренче урынга куймыйча, әгәр дә мораль менә шушы ниләрендә бергә алып барылса, шундый максатлар куелса, шул концерт оештыручыларны һәм инде үзебезнең үк шундый ук максатлар куелса, ул без бу проблеманы юкка чыгарырбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә дә бит инде әкренләп дәүләтебез, президентыбыз кушыла башлады. Ул булай да бик күп эшкә чумган, бүтән проблемалары да күп. Һәм инде ул бу эстраданың проблемасын күреп, ул мондый сүзләр әйткәннән соң инде чынлап та уйланырга кирәктер дигән фикердә. Без аны күптән эшләргә тырыштык инде. Күптән җанлы музыкантлар, мен инде мәсәлән быел менә үземнең эшли башлаган 10 ел эстрада без инде пропагандаларга тырыштык, җанлы үзебезнең генә җанлы итеп теге башкару түгел, тере тавыш белән. Музыкантлар да тере тавыш белән, теге аранжировкаларда, теге ил күләмендә, там дөнья күләмендәрәк булсын дип, үзебезнең инде менә бергә-бергә уйлаган, бергә-бергә башкарган кешеләребез бар, эшлибез. Без бигрәк тә менә бу сүзләрне ишеткәч, президентыбыз тарафыннан бик сөендек. Аллага шөкер дип һәм инде менә әкренләп әйтергә кирәктер шушы үзгәреш җиле проекты турында да менә шушы беренче адымы булып, менә шушы проектны атап китерим. Һәм үзем дә аның катнашучысы буларак бик күңелле, бик үзенчәлекле һәм теге минем өчен ул теге әллә нинди шок булмады. Мин теге сөенеп теге кастингны узганнан соң сөенеп кенә килдем. Мин теге җырларга сайлауга килгәндә дә һәм бик кызык булды. Мәскәү аранжировщиклары безнең бу үзебезнең алтын хәзинә бездә булучы менә бу җырларны нинди форматта, нинди стильдә эшләрләр микән дип бик күңелле. Шуңа күрә теге әле концерт үтмәгән килеш мин әллә нәрсәләр әйтәсем килми. Теге нәрсәдер тамашачы анда әзерләнеп теге барсын иде. Барыбер теге начарын уйлап түгел, шундый теге начар фикер белән түгел, менә ничектер яңалык, үзгәреш күрергә шул безнең җырларда. Һәм ул үзгәрешне сизер дип уйлыйм. Монда җырчыларны ничек итеп сайлап алдылар сез белән? Җырчылар безнең кастинг булды. Опера театрында ул ачык рәвештә, анда без килеп үзебезнең беренче әсәрне җырлап күрсәтеп, безнең тавышларның спецификасына карап һәм umuman җырчыларның, башкаручыларның теге ниләре буенча, портфолиолары буенча, кем әйтмешли, билгеле, билгесез, тавышы бармы, юкмы, шулар буенча инде сайлап алган. Ничек сайлаганнарын теге мин теге белмим, ләкин мине сайлалар, мин шуны беләм. Мине нәрсәгә сайлаганнардыр ансын. Бер ансын инде оештыручылардан сорарсыз. Менә сезгә үзегезнең сезнең җырлар башкарачак, сез һәм үзегезнең яңа образ ышладымы сезгә? Анда бер инде яңа образ да юк. Мин үземне нидер яңа образ белән чыга дип уйламыйм. Без теге җырлар ягыннан гына җырларның әлбәттә инде теге аранжировкалары да икенче булгач, ул башкару стилен дә үзгәртергә мәҗбүр итә, этәрә дип әйтик инде. Ләкин кызык, бик күңелле. Шул мәсәлән мин Ашхабад белән Сарман җырын башкарам.
һәм аларның шундый интерпретацияда һәм шундый обработкада эшкәртүдә ишетү бик кызык булды. Һәм безгә теге башта ук бу аранжировкаларны ишетергә бирмәделәр. Менә инде укытучы белән күзгә-күз очрашкач, укытучы менә шулай кабызып, менә шундый аранжировка дип тыңлатты. Без теге өйдә үзебезчә теләсәң ничек өйрәнмәскә, чөнки монда гомумән икенче төрле подача дип әйтәбез без, икенче төрле башкару таләп итә. Һәм, ну, әйтәм бит инде, концерттан соң сөйләшсәк бер хәл булыр. Улай әле, Алла бирсә, киләчәктә күз күрер. Бик кызык үземә дә. Менә өлеш чашка батжырын, белүемчә сез как рэп шикелле итеп. Рэп түгел ул, аның бер өлешендә речитатив дип атала ул. Теге такмаклар әйтәләр шәл теге мәсәлән җырлыйлар да теге күңелләшәбез, ничек шулай басабыз, фәлән тегән һау диде. Дальше китә бит. Анда миндә бер инде рэп юк, мин рэпны сөйли дә белмим, әйтә дә белмим. Ул кайбер куплетларны тиз әйтелеп теге речитатив дип атала ул бездә. Аны кемнәрдер рэп дип уйлый, ул рэпның төшенчәсе гомумән икенче, ул анда рэп мин аны күз алдына китерә алмыйм. Аны кемдер ялгышкан рэп дип әйтәләр, шуна рэп, анда Ашхабадта рэп булачак, Раяз рэп әйтәчәк. Анда Ләкин мин теге үзебезчә татарча теге рэп әйтүчеләрне, сөйләүчеләрне, аны бит рэпны әйтәләр. Теге шул илтифакларны бик теге хөрмәт итеп, теге шуңа күрә мин бу жанрга кермим. Керергә булса әлбәттә мин теге төрле күнекмәләргә йөргән булыр идем. Монда речитатив буларак бер анда шундый бер өлеше бар. Сезгә бер кичкенә нәрсә ачылды. Һәм шулай ук монда теге сезнең сәхнәдә тотыштау икенче бит инде. Халык күреп ияләшкән Раяз түгел. Сәхнәдә тотышны безгә менә режиссер белән бию куючы режиссер куялар. Безнең интернет челтәрләрендә анда чыккан ул кайбер видеоларда әле ул теге репетиция ул алянда бернинди биюдә, бернинди теге сәхнәдә үзеңне тотыш теге движениялар, сценические движениялар куелмаган иде. Шуңа күрә теге бер дә борчылмасыннар, шулай буламы инде бу шушымы инде ул үзгәреш дип ниндер менә безнең әле биючеләр белән куелган бик шундый мин репетицияларда карап утырам, чынлап та теге кайбер башкаручыларны шуның хәтле ни белән балет белән бергә, шоу балет белән бергә матур итеп теге биюләре, селкенүләре дигән татарча әйтик инде, шуның хәтле кызык. Һәм ул беркемне дә үзенең образыннан ягып салмый. Киресенчә артистка тагын да үсәргә, шул эстрада, үзебезнең шул эстраданы сыйфат ягыннан тагын да камилләштерергә. Чөнки бит инде тәнкыйть булды бит, ничек бөтен яктан җырлары җырлау түгел, ничек селкенәләр, ничек киенәләр дигән һәм башка. Шуларның барсында ничектер үзгәртергә һәм камилләштерергә тырышып, безнең белән шөгыльләнәләр профессиональ мейстерлар, теге биючеләр, бию куючылар. Шул режиссерлар үзләренең ниләрен әйтәләр. Шуңа күрә гомумән бу фестиваль, бу проект теге артистка, даже теге мин инде бит инде шундый артист дип анда кайберәүләр әйтергә мөмкин. Үсәр өчен, ничектер тагын да камилләшер өчен бик яхшы чарадыр. Шуңа күрә Раяз Василовның образын әллә ни үзгәртә алмыйлар инде, ул шулай булып кала, ләкин теге безнең бераз гына теге үземә дә бик кызык, кичләрен, төннәрен репетировать итәбез, анда биюләргә керергә тырышабыз, ничектер шушы массага яраклашырга тырышабыз. Пиджакны салып мисез? Белмим әле ул пиджакны салып атабызмы, юкмы, әле анда или ботинканы салып ыргытабызмы, әле ул режиссер тарафыннан әле ахырына хәтле куелмады, әле безнең хәзер сводный репетициялар башланачак. Анда алар ничек күрәчәкләр, номерын ничек куела, һәрбер номер айрым куела, үзенчә индивидуаль, теге чыкның да җырлаган да, син янда бейделәр дә, син түгел, анда бик кызык төрле теге ничектер һәрбер номерны ничектер үзенчә күрсәтергә тырышалар. Менә бездә бит инде мондый тәҗрибәләр булган инде, безнең халык җырларын, безнең классик җырларны бүтән төрле итеп анда
шул кырып башкаручыларында мәсәлән җырлап караганы булды. Безнең халык моны гадәттә кабул итми, бу татарны теге җырманларын бетерү дип кабул итәме, нәрсә әйтер идегез? Бунда да шундый тәнкыйтьчеләр табылачак бит. Әлбәттә инде ул мен эшләгән кешегә тәнкыйтьче гел табыла бит инде ул. Нәрсәдер эшлисен дә, ул бит инде теге һаман эшләгән кешегә ләгә бит инде ул теге әйбәт эшләсәң дә бер кеше сине дә әйбәт эшләргә бөтен кешегә ярап та бит булмый инде ул. Мин аны һаман да бөтен кешегә менә син хоть чыгып теләсә эшлә сәхнәдә, ләкин барыбер сине яраткан кеше булачак, яратмаган кеше булачак. Шуңа күрә шулай теге эшләгән кешегә дә инде һәр вакыт тәнкыйть килеп торачак. Ләкин эт иреп тора, бүре йөреп тора диләр бит. Шуңа күрә тәнкыйтьләсеннәр. Әгәр дә ул тәнкыйтьчеләр бик теге менә шундый дәрәҗәле кешеләр икән, чынлап та бу өлкәдә үзләрен теге таныткан, бу өлкәдә белә торган тәнкыйтьчеләр икән. Оештыручылар һәм без әлбәттә бу тәнкыйтьләргә бәлки колак та салырбыз. Ләкин менә фестивальнең концепциясе бар, максатлары бар. Шуның буенча эшлиләр бик профессионаллар дип әйтәм, шундый һәм фестивальнең гомере озын булса, ала бирсә, ул безнең чынлап та татар эстрадасын менә матур итеп, матур яктан, сыйфат ягыннан дөнья күләмендә күтәрергә мөмкиндер дип уйлыйм. Ничек кенә скептически янда карасыннар кайберәүләр. Ләкин безнең татар җырын, мәсәлән, чынлап та дөнья бу ниенә чыгарга буладыр дип уйлыйм. Менә дөньяга чыгу дигәннән кайсы безнең менә монда яңгыраган җырлар, алар мәсәлән, шул Евровидениягә чыгарлык дәрәҗәдә. Ничек булмасын, ул бит бөтенесе дә менә нидән тора, шул ук җыр бит инде ул, менә рухи ризык, менә бәрәңге инде ул. Бәрәңгене былай да пешерергә була, былай да ашарга була, былай да пешерергә. Ресторанда ничек итеп бәрәңгене чыгаралар? Ничек кенә турамыйлар, ничек кенә матурлар, бәрәңге бит бөтен дөньяда бәрәңге инде ул, матур итеп чыгаралар. Менә бездә дә бит руза җыр ул, җырның аның музыканың аның төсе дә юк, расы да юк, аның теле дә юк. Менә без кайбер җырларны нәрсә турында икәнбез, ләкин безгә ошый мелодиясе, башкарылуы, аранжировкалар аркасында безнең нәрсә матур җырлар, матур мелодиялар юк дип уйлыйсыз мәллә. Бик матур мелодия. Менә шуларны дөнья күләм стандартларга туры китереп, матур итеп, яхшы аранжировкалар, яхшы итеп, яхшы студияларда эшләп, аны җибәрсәк, безнең бит Казанны, Татарстанны бөтен дөнья белә. Нишләп әле безнең классик башкаручыларны бөтен дөнья белә. Шул ук Аида Гарифуллина, Шәйгүл Муратоваларны һәм башкаларны, Рудольф Нуриев дип барыбыз да беләләр, барысы да беләләр. Нишләп әле эстраданы, поп музыканы да күтәрергә була, аңа бары тик сыйфат ягына эшләргә һәм шуңа бик күп еллар гел туктамыйча эшләргә кирәк. Бездә шундый бер сүз бар, моң дип, халыкның моңы булырга тиеш, җырның моңы булырга тиеш. Аны бузабыз. Моң һәрбер илнең моңы бар, һәрбер халыкның моңы бар. Ул әйтәләр, татарда гына моң бар дип. Нишләп инде любой сезгә любой милләтнең берәр шундый җырын, нәрсә төрек җырларында моңсыз мәллә сузып җибәрәләр кайбер вакыт. Әле ул бит сузып җибәргәч кенә моңы юк. Җырның әгәр дә үзенең ниндидер ичке ние бар икән, теге жаны бар икән, димәк ул җырны моңы бар, моңлы итеп башкарылган. Әлбәттә, кайбер вакыт анда шул ук шатланның мәсәлән шул ук теге кайбер җырларын, инструментларын, ул волынкаларын тыңлап җибәрәсең. Әле анда моң юкмы? Әлбәттә бар. Моң ул мин теге кайбер әйләсе безнең татарның менә моңы бар, инан моңы татарның гына түгел, бөтен илнең, бөтен милләтнең, бөтен милләт вәкилләренең җырларында моң бар. Моңлысы бар, моңсызы бар. Мин аны теге безгә генә нимәсе. Ләкин безнең үзенчәлекле бар әлбәттә татар җырының. Ул пентатоникада гына түгел, аны теге ул Кытайның да көе пентатоника, шул 5 нотадан төзелгән күбесенчә име. Моны аңларга кирәк, безнең үзебезнең үзенчәлеге бар. Һәм менә шушыны югалтмыйча, менә шу кайбер мелодияларның башкарылуы баруын югалтмыйча, менә шушыларны саклап, ләкин менә монда матурлап, әйтәм бит, матур итеп шуны тапшырсак, күрсәтә алсак, менә шушыдыр ул безнең максатыбыз. Дөнья күләм чыгаруны.
Классик жыр менә классик булып калсын, Ашхабад, Салман дигән фикергә ничек карыйсыз? Мен бит классик дегәч, классик бит инде классик ул, халык жыры, ул бит һәрбер жырны любой стильдә, төрле стильдә жырларга була. Аны бит бер кеше дә әйтми, все, Сарманны булай жырламагыз бит. Менә булай жырлагыз. Менә бүген көннән соң. Ул һәрбер безнең күңелендә, ул Сарман жырлары, ул жырлар ничектер авылда гармон тотып, бабайларыбыз ничектер шулай менә сузыптыр, ничектер менә шулай яңгыратып, җырлап җибәргән кебек күңелдә кала. Сәнгать әсәре буларак аны без дөньяга танытасыбыз килсә, без аны әзрәк кенә үзгәреп шул фольклор музыкасын әйтәбез бит. Фольклор музыкасын бит ул аны булай тыңласаң, аны бит теге сәхнәгә алай итеп чыгып җырларга ярамый. Сәхнә әсәре итеп икән, аны инде төрлечә үзгәртәләр, анда инструментлар кушалар, тегесен үзгәртәләр. Шуңа күрә теге әйтергә ярамый, бузылмыймы соң ул, үзгәрмиме соң ул? Юк, әлбәттә. Аның бит аның теге кала үзенең менә шул ние, үзенең формасы. Ул Сарманның аны беренче тип булмый. Аның беренче ике нотасы башкаруга ук теге сандугачлар кунып битти. Любой дөньяда яшәүче татар шунда ук аңлаячак, менә Сарман кийинде. Син аны хоть жазга җырла, син аны хоть рэп кыстыр, хоть нәрсә нит, аның төбе тамыры Сарман инде. Менә теге Ашхабадта җырында башка күрсәтә алмасын икән. Йо, аның ул өлеше бит инде, аның просто ул әйтеп. Анда без аны эшләдек, оркестр белән без шунда аралашабыз. Мин аңа оркестрга әйтәм. Оркестр миңа җавап бирә. Аннары биючеләр, аннары шуңа күрә аны теге барсын да сөйләп бетермик. Теге баргач, Алла бирсә күрерсез. Бу менә шушы фестиваль шундый нинди талпынышлар булган инде, татар эстрадасына үзгәрешләр кертергә дип. Менә бу фестиваль ни рәвешле үзгәреш кертә алар икән? Фестиваль узыр да, аннан соң кире барысы да кайтырмы үз әйберенә, үз изенә әллә ничек? Бүтән фестивальләрдән аермалар буларак, бу безнең президентыбызның проекты. Менә безнең Рөстәм Нургалиевич алынган эшнең теге әле бүген көндә, һәрбер отрасльгә карасан, ахырына җитмәгән көне юк, Аллага шөкер. Әгәр дә безнең президентыбыз алынган икән, мин аны ышанам, инанам, Алла бирсә. Аның озын гомерле булуы беренчедән. Һәм бүтән фестивальдән аермалар буларак, әгәр дә аның патронажы астында бара икән ул, анда ул фестивальнең оештыручыларыннан һәм анда катнашучылардан сорау бик катгый булачак. Һәм аның теге гомере булачак. Ул теге фестиваль үтте, җырчылар җырлады да юкка чыкты түгел. Кайбер фестивальләрдә кебек. Или анда кайсыгызның катнашасы килә. Бик менә бит безнең теге Америкада яшәүче татарлар белән сөйләшкән бар. Теге анда ничек, анда шоу бизнес ничек корылган? Анда 1000-нән 100 сайлана, 100-дән 10 сайлана, 10-нан 5-әү, 5-тән 3-әү, 3-тән 1-әү сайлана да. Шуңа уже күп нык кына итеп вкладываться итеп, кемәшле. Аны чыгаралар зур неге, зур сәхнәгә. Шул Леди Гага, Мадонна һәм башка анда кемнәр генә санасанда, Кристина Агилералар, алар барысы да бик күп кастингларны яракка үткән. Безнең дә менә бу фестиваль, әгәр дә менә шулай матур итеп сайлап, теге тавышлымы ул, харизмамы ул, нәрсәдер, менә шуның аркылы эшләп, менә шу сыйфат, бар тик сыйфат, менә сыйфат. Бүтән, әгәр дә шуңа күрә сез билетларның бәясенә дә игътибар иткәнсездер, безнең бу концертларның билетлары, анда бүтән фестивальнең, кайбер фестивальнең билет бәяләреннән 5 тапкырга да әзрәк. Иң яхшы урыннар анда, 1000 ялышмасам. Шуңа күрә монда күрергә кирәк, бу фестиваль табыш алу өчен түгел, коммерция, бу коммерциягә нигезләнгән, ниндидер табыш алу, акча эшләү ягыннан эшләнгән фестиваль түгел. Монда ничектер коммерция ягыннан да кирип булмый, булай дип тә булмый. Бу бары тик безнең чынлап та менә президентыбыз тарафыннан куелган бу максат татар эстрадасын үзгәртү, яхшы якка. Шуңа күрә үзгәреш җиле инде. Менә шуның белән аерыла ул бүтән фестивальләрдә. Һәм менә
нендейдер районда, авылда бик үк танылмаганда жырлап та йөргән, җырларын да яздырган кеше бу фестивальдән үзенә нәрсә дә булса алачакмы? Яки аңа нендейдер теге омтыларга нендейдер маяк булачакмы? Бу фестивальнең Алла берсә концерты язылачак, аның бит телевизордан күрсәтеләчәк, аның DVD дисклары чыгачак, безнең җырланган җырлар белән бу материал кичкенәдән безнең авылларда, шул шәһәрләрдә үсеп килүче үзебезнең татар балаларында дөрес музыкаль тәрбия бирүгә булачак, этәреш булачак. Чөнки безнең бик ул яктан менә нәрсә тыңлатырга белмисең, мин үзем 2 бала үстерәм. Сыйфатлы үзебезнең татар поп музыкасын юк дәрәҗәсендә. Менә тыңлатырга теге менә безнең менә шушы җырлап йөргән, әзрәк җырларга хыялланган кешеләр менә шушындый концертлар күреп, андагы тагын менә шушы сәхнә дигән төшенчәнең зурлыгын һәм зәвыклыгын арттырачакбыз, аларның хыяллануы һәм сыйфатлы үзебезнең татар җырларын башкарырга хыял. Каяндыр концерт куеп акча җыйып алу түгел, иң беренче, иң мөһим менә шушы сыйфатлы итеп үзебезнең татар эстрадасында артист булырга хыялын, менә мин кичкенә вакыттан чик үземне хәтерлим, менә шушы хыялларны кире кайтарырга мөмкинчелек бирде дип уйлыйм. Шуны телгә алыштан сорыйм инде, менә безнең бит инде хәзер яшьләр руслаша дип әйтәбез бит инде. Аеруча чит регионнарда менә татар эстрадасының бу ролен әйтеп китә алмассыз икән, менә кешенең яшьләргә тыңларга җыры бармы? Менә татар эстрадасын ничек татар телен саклап калалар? Татар эстрада бит ул халыкка иң якын бер жанрның берсе. Бүтән кеше дә операга да йөрми, татарча, бүтән кеше дә спектакль театрга йөрми. Бармый, яратмый. Күбрәк кеше барыбер эстрада концертларына йөри. Шуңа күрә менә мондагы камил башкару, камил татар телендә сөйләү, җырлау, ул әлбәттә һәм бүгенге көндә шул ук яшьләрнең бит инде бик күп критикага, мәсәлән, үзебез үк тә тартылабыз. Тыңларга әйбер юк. Это чепуха булар, тегеләр, монсы булай дип классификациягә бүленәләр. Бөтенесе тыңлый я рус эстрадасын, я теге Европа һәм Западны. Әгәр дә без менә шушы үзебезнең менә шу үсеп килүче, мин үземнең яшьтәге һәм миннән яшьрәктәге тыңлаучыларны җәлеп итә алабыз икән, татарча концертларга килергә. Менә алар уйлана башлаячаклар үзләренең, чөнки бик бүген көндә ул урыслашу зур проблема. Мин аны һаман күрәм, үземдә дә күрәм мин аны, үземнең балаларда да, чөнки телевизор ачалар русча, интернетта бөтен нәрсә русча, татарча мультфильмнар юк, ул ниләр юк, аны мин һаман да әйтәм инде. Ләкин иң якын жанрларның берсе ул безнең сәнгатьтә, ул эстрада. Әгәр дә без аны матур итеп, яхшы якка үзгәртеп, матур сыйфатлы җырлар белән эшли алабыз икән, җәлеп итә алабыз икән, менә шушы урта буын вәкиле үсеп, ул теге 45, 50, 55, 60 яшьтәгеләр алар йөри инде. Бик яшьтәгеләре бәлки теге бераз теге электрон музыка белән шөгыльләнүчеләрнең концертларына йөриләрдер. Әгәр дә без менә шушы тирәне җәлеп итеп матур, тәмле җырлар белән тәэмин итә алабыз икән, менә анда үзебезнең телне саклап калуда. Чөнки аралашу, шунда ук татарча җырлар, бу нәрсә дигән сүз булды соң әле дип изләнү, бу нинди сүз булды соң, менә ул әйтте, ул теге җирсү хисләр дип җырлады. Нинди хис була микән ул? Изләнү шул вакытта үзеңнең теленең матурлыгын аңлау һәм саклап калу, үзеңнең балаларыңа шуны җиткерергә тырышу дигән менә фикер кертәчәк дип уйлыйм мин. Әгәр дә без менә җәлеп итә алабыз икән. Шуңа күрә татар телен саклап калу шулай ук эстраданың бер максатының берсе буларга тиеш. Барда татарча үзебезчә һәм кеше менә горурланып кайтырга тиеш. Менә бит безнекедә булдыралар Аллаһ. Ашхабатны ничек җырлыйбыз без мәсәлән. Ул бит таван артында күбрәк җырлана торган җыр. Теге бөтен кеше шуны җырлана тырыша. Сәхнәдә җырлар бер төрле җырлана. Үзгәрә җилендә әзгенә мәсәлән үзгәртеләчәк ул бераз гына әзгенә без аңа джаз кыйпылча кертәбез. Әзгенә. Ничек кертәбез, менә аны концертта килгәч күрәсез. Мин хәзер җырлап күрсәтмим.